Жанын салган гүя билегине, көкрегине кыскан күз нурын, дөньядагы бүтүн зиннәтләрнең иң нәниен һәм иң зурын. Ике бит алмасы сулап калган, ал сулыгын биргән сабыйга ак шилтәрне кабат-кабат ача. Минут күрмәсә дә зорыга. Орнап баглап өмет хыялларын көн бага да ана төн бага. Кулларында илнең киләчәге, оннан газиз ни бар дөньяда. 3 айлык сабыйбыз белән авылга кайттык. Бәби карарга дип килгән җизни белән апа кызымны кат-кат сөйделәр. Үзебезнекеләр инде зурлар, ә кечкенә баладан оҗмах исе килә. Татлы, тәмле, хуш ис дип сөйләгәннәре әле дә хәтердә. Ул вакытта бала имгән сөт иседер дип уйлаганым да истә. Кулымдагы оҗмах иясе бәләкәй тиргәкнең үсә-үсә тормышымда нинди зур мәгънәгә ия булуына яши инандым. Бәләкәч тормышка ям, матурлык өстәде. Гаилә бәхте дигән төшенчәне тулаем ачты. Сабыйның елмаюы, көлүе, үрмәли башлавы, тәпи китүе, беренче әйткән сүзе, тәүге ясаган рәсеме барысы да хәтердә. Альбом битләре истәлеккә дип ясалган фотосурәтләр белән тулды. Икенчесен, өченчесен башладык. Сиздерми генә кызыбыз тормыш маягына әйләнде. Үземдә сизмичә икенче тапкыр йөккә узганымны аңлагач, сөенергә дә, көенергә дә белмәдем. Яш айырмалары бигрәк аз булыр кебек тоелды. Ни бары 2 яшь. Бәби алып кайтабызмы дигән сорауны кызыбыз да кибеттән яңа курчак алып кайту дип кенә аңлады. Дөньяга тагын бер кызым аваз салды. Беренче балам чынлап торып кулымнан төшәргә дә өлгермәгәч, әле барысы да истә булгач, икенчесен тәрбияләүнең читенлеген тоймадым. Тәүге сабыйын кулга алганда һәр ана да борчыладыр. Имезә белерменме, аш булмасмы, кай җире авыртканын аңлармынмы, авырып китсән эшләрмен. Әйе, бала карарга берәү дә белеп, өйрәнеп тумый. Икенче бала тугач, андый җавапсыз сораулар алдында калмыйсың калуын. Аның каравы, алар урынына башкалары пәйда була. Әйтик, икесен ничек бердәм дус тату итәргә, олысының бәләкәй сеңлесенә үрнәк булуын ничек аңлатырга? Ата-ананың балаларына карата булган карашы үзләренең гаиләдә ничәнче бала булып үсүләренә дә бәйле бугай. Мин дә, ирем дә гаиләдә олы балалар. Шуңа күрә өлкән кызыбызның уй-хисләре, кичерешләре безгә яккан, таныш. Икенчесен алып кайткач, югалып калдык. Яшь аралары аз гына булса да, олы кызны тәрбияләү аламнары кичкенәсенә карата инде ярамый. Берсеннән берсе кичкенә 2 бала үстерү тормышыбызга үз кануннарын кертте. Эшләре 2ләтә, 3ләтә артты. Балаларны ашату, эчертү, киендерү, юындыру кебек хезмәтләргә тагын да җитди һәм җаваплы итеп карый башладык. Şatlıq kızlarım, kız kayılarım,
şivesine. Kızlarım, kızkaylarım, siz şarkış kaylarım. Para küs sızınıdığım, bəxtim şatlıklarım. Kızlarım, kızkaylarım, siz şarkış kaylarım. Para küs sızınıdığım, bəxtim şatlıklarım. Yürek çılım bürküle, uralgan ol şeşeke. Kızlarım, kızkaylarım, мәңгі suma şeşekle. Kızlarım, kızkaylarım, siz şarkış kaylarım. Para küs sızınıdığım, bəxtim şatlıklarım. Kızlarım, kızkaylarım, siz şarkış kaylarım. Para küs sızınıdığım, bəxtim şatlıklarım. Bəxtim şatlıklarım, bəxtim şatlıklarım. Boş orun yok. Үйнің іші топ-толы. Бар дүнияны бір бәләкәш тутырды. Шынаяқлар ташып тора бош кие. Мынау мендәр шартлы инде, шырт тиле. Бүтін жерге ингән биек тантана, бүтін нәрсә бүйек эшләр башкара. Элгән керләр җилбер тырыша, бии пешә бүген бу бутка. Сөтле чәйнең кукрайганын күриш әле. Бүгінгі көндә иң мөһим персона. Аннан башка сөт булмый бит бәбигә. Бар ашамлык әйләнгән әллә кемгә. Гади түгел икмәк туз да, сөт май да, хезмәттәләр бурычак чаклы балада. Һәр гамәлдә мәгънә хәзер һәм файда. Икенче сабый гадәттә ананың бөтен вакытын ала. Бер минутка да үзеннән җибәрми. Үземне карарга да өлгермим дип зарлану катыш сөенеп әйтә яшәниләр. Сабыйын күкрәк астында 9 ай дәвамында йөрткән хатын-кызның тудыргач та нарасы белән бергә буласы килүе аңлашыла әлбәттә. Бөтен барлыгын мәхәббәтен яңа туган баласына юнәлтә ни кеше. Бу очракта олы бала ничә яшьтә булуына карамастан, я дәү әнисе, я әтисе, я үз карамагында кала. Һәм аданан күпмегәдер ераклаша. Әни кеше бу чорда олы баласына да якын булырга, үзенең яратуын аңа да ешрак аңлатырга тиеш. Өлкән балада энесе яки сеңлесенә карата көнләшү үз итмәү килеп чыкмасын өчен нишләргә? Нәрсәгә таянырга? Бер тирә балалар үстергән ана буларак шунысын әйтә алам. Олы кызга 5 яшь тулу белән минем эшләр җиңеләйде. Кызлар бергәләшеп уйный, олысы кечесенә булыша, кечкенәсе үз чиратында опасыннан үрнәк ала башлады. Яшь айырмалары ваз булу сәбәпле, аларның кызыксыну дәрьялары да бер төрлерәк. Алай гына да түгел, кечкенә кыз опасыннан калышмыйм дип, үз яшьтәшләреннән алданрак та өлгерәк кебек тоела. Балалар арасындагы бүгенге мөнәсәбәтләр күңелемне бик сөендерә. Әле күптән түгел бөтен дөньямны камап алган киренке халәттә әкренләп үзгәрә. Балаларым белән уртак тел табу өчен миңа галимнәр раслаган мәхәббәт теле ярдәмгә килде. Алар бишәү. Беренчесе, баланы наслау, сөю, тәмле сүзләр белән иркәләү. Икенчесе,
Бала белән олыларча уралашу, һәр нәрсәгә аның фикерен белү. Өченчесе, бергәләп уеннар уйнау, китаплар уку. Дүртенчесе, балага ярдәм күрсәтү. Бишенчесе, бүләк алып сөендерү. Бала белән аңлашу өчен шушы 5 телнең берсе дә җитә. Үз балагызның нинди телдә ешрак аралашканын күзәтеп, шул телдә аңа якынлашып була. Мәхәббәтнең якынайту көче зур. Һәр кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Ходайдан. Бала дип җан атулар, шул кадәрле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Үтенәм сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле. Язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым. Тулы гаилә бер вакытта да бер бала белән генә тукталып калмый. Икенчесен табар вакыт җиткәнен без кайдан беләбез соң?
Моның өчен ниләр шарт? Хатын-кыз сәламәтлеге. Сау сәламәт бала табар өчен булачак ананың да сау сәламәт булуы мөһим. Әгәр ниндидер хроник чирләр бар икән, аларны дәваларга кирәк. Бала табарга җыенган хатын-кыз кимендә ярты ел исерткеч эчемлек эчмәскә, тәмәке тартмаска тиеш. Хәер, әлеге шартлар аныңга гына түгел, булачак атага да кагыла. Хатын-кыз үз гомерендә ким дигәндә 3-4 бала алып кайтырга тиеш дип саный табиблар. Чөнки аның организмы 6-9 бала тудырырга киләнгән. Яңадан әти булырга әзерлек. 2-3 бала гаиләдә гадәттә алдан планлаштырыла. Беренчесе белән йөкле чакта хатынының кичерешләре, бала туу белән барлыкка килгән үзгәрешләр атага таныш. Әмма шул хисләрне яңадан кичерергә, кабат иңенә җаваплылык алырга әзерме, юкмы икәнлеген ул үзе генә әйтә ала. Гаилә ныклыгы. Әгәр гаиләнең артуы ике яктан да җылы кабул ителә икән, бала туу гаиләне ныгытып кына җибәрә. Моңарчы гаилә никадәр бердәм булса, 2-3 бала тугач, бу бердәмлек арта гына. Балаларның яшь аермасы бу очракта артык зур роль уйнамый. Матди яктан әзерлек. Беренчедән, бала табу, тәрбияләү күпмедер чыгымнар таләп итә. Гаилә бюджеты моны күтәрә аламы? Артык күп чыгымнар таләп ителгән очракта гаиләнең башка әгъзаларына зыян килмиме? Балаларның яшь аермасы зур булмагач, кием-салым, бәби әйберләренең берсеннән икенчесенә калуы белән отышлы да. Икенчедән, рухи яктан күп балалы ана булырга сез әзерме? Бала туу белән ананың җаваплылыгы бермә-бер арта. Шул җаваплылыктан курку хисе юкмы? Үзеңне балага багышлау. Кичкенә бала туу белән мәшәкатьләр тагын да арта. Яраткан эш, хезмәт урыны, хобби, мавыгу турында күпмедер вакытта онытып торырга туры килә. Хатын-кызның бер вакытын бала тәрбиясе мәшәкатьләре баса. Ярдәм. Баланы булышчыларсыз үстерү бик читен. Бу очракта ярдәмнең кемнән булуы мөһим түгел. Ирең, олырак балаң, әти-әниең, кайната, кайнанаң, апа-сеңлең, абый-энең, дустың, күршең, әлеге исемлек шактый озын булырга мөмкин. 2 бала арасында яшь аермасы. Ананың сәламәтлеге какшамасын өчен балаларның идеаль дип саналган яшь аермасы 4 ел. Дөресрәге, әлеге сан 2дән ким булмаса, 4тән артмаса яхшы дип табиблар. Бу очракта организм яшәреп, яңарып кына китәчәк. 2 бала арасындагы мөнәсәбәт. Әлеге мөнәсәбәтләр турыдан-туры гаиләдәге мөнәсәбәтләргә бәйләнгән. Әгәр алар җылы, мәхәббәткә төренгән икән, балалар арасында да тынычлык хөкем сөрәчәк. Улы баланың өстенлеге. Тагын бер бала алып кайту турында уй-фикерләр, планнар беренче бала белән сөйләшенгән, килешенгән булырга тиеш. Ул да гаилә әгъзасы, үз фикерен ул да әйтә ала. Әйтик, бәби аның белән бер бүлмәдә йоклаячагы турында ул бүген үк белсә әйбәт. Бала берәү генә булса, үзенә хезмәт иткәнгә күнегеп үсә. Зур гаиләдә исә бүтәннәрне кайгыртырга өйрәнә. Ислам дине буенча хатын-кыз җәмгыятебезнең киләчәге булган яңа буынны тудыручы, яңа тормыш бүләк итүче хикмәт иясе. Тормыш учагын саклаучы хатын-кызның бәбиләр белән ирен сөендерүен дип хуплый гына. Бала үз бәхете белән туа диләр. Кызларымнан бер көн юри генә, бәлки тагын бер бәби алып кайтырбыз дип сорадым. Кечкенәсе, "Әни, синең мәхәббәтең инде булай да 2гә бүленгән. Аның берсе апа, икенчесе мин.
Бәби тугач аны эшкә бүләргә туры киләчәк. Кирәкми дип җавап кайтарды. Мәхәббәт төшенчәсен ул вакыт белән бәйләде. Бәби алып кайтасыбыз килсә, кызлар белән тагын да ешрак бергә булырга кирәк икән дип уйлап куйдым. Алып келді yazılar, Bizге күтлі назылар, Күтлі шапылығы керекті. Яратып һәм сүйіп, Біздірігіз дейіп, Игізә қыз бірді бүләкке. İlaram dinaram, Süzbeti göz almam, Büyük pişmaklı bəxtimdən ayırma bizini Allah'ım. İlaram dinaram, Süzbeti göz almam, Büyük pişmaklı bəxtimdən ayırma bizini Allah'ım. Yüzüm nuru, Tüngəlimnin jırı, Bar şeşeği durmuş gülümün. İki kızım minin, Bar yıldızım minin, Zulmeti tuvar günümünün. İllaram dinaram, Süzbeti göz almam, Büyük pişmaklı bəxtimdən ayırma bizini Allah'ım. İllaram dinaram, Süzbeti göz almam, Büyük pişmaklı bəxtimdən ayırma bizini Allah'ım. Paramada yüzsün, Şimdi bu yığa cidden, İki kızım iki güveler. Pak dilekler dilim, Pak bəxtlər dilim, Bəxtiniz bulsan tügərək. İlaram dinaram, Süzbeti göz almam, Büyük pişmaklı bəxtimdən ayırma bizini Allah'ım. İlaram dinaram, Süzbeti göz almam, Büyük pişmaklı bəxtimdən ayırma bizini Allah'ım. İlaram dinaram, Süzbeti göz almam, Büyük pişmaklı bəxtimdən ayırma bizini Allah'ım. İlaram dinaram, Süzbeti göz almam, Büyük pişmaklı bəxtimdən ayırma bizini Allah'ım. Büyük pişmaklı bəxtimdən ayırma bizini Allah'ım. Ayırma bizini Allah'ım, ayırma bizini Allah'ım. Балаларга булган мәхәббәтне бер ничек тә булмый аңлатып, карындагы чакта кабына да гомер буе бара озатып. Рәхмәт укыйм һәр көн Ходаема,
иң кадерле кешем биргәнгә мәхрүм итми көткән куаныштан, аны бәхетенә тергәнгә. Иң нык җепләр бәйли араларны китә күрмәсеннәр өзелеп. Гомер буе торсын балалар да әнием дип һәр чак өзелеп. Балаларым язмыш бүләкләре. Сезнең белән дөньям күңелле, балам дип әйтүе, назлап дәшү иң зур бәхет, шатлык түгелме? Көннәрдән бер көнне олы балагызда көнчелек уты кабына. Аның холкы үз-үзен тотышы үзгәрә. Ул бәләкәшкә сугып җибәрергә яисә аны чиметеп алырга да күп сорамый. Бу очракта ата-анага нәрсә эшләргә? Олысыннан ничек итеп үрнәк абый яки апа үстерергә? Шул хакта берничә киңәш. Өйгә нәни кеше кайтасын балагызга әйтеп, аны алдан ук әзерләгез. Аның бик кечкенә гел ярдәмгә мохтаҗ икәнен аңлатыгыз. Бәләкәш тугач олысының тормышында зур үзгәрешләр барлыкка килергә тиеш түгел. Аны бакчага бирергә уйлыйсыз икән, моны алданрак эшләргә кирәк. Бүлмәсеннән күчерү, яңа караватка салу кебек эшләрдә бала туганчы башкарылырга тиеш. Югыйсә ул бу эшләрне бәләкәшкә бәйләячәк һәм дошманлык хисләре артачак кына. Олысының тупаслыгын сизеп алуга, әйдә, җыр җырлыйбыз, әкият укыйбыз дип аның игътибарын башкага юнәлтергә тырышыгыз. Кечкенәнең үз-үзен яклый алмавын, көчсез булуын, аны кыерсытырга ярамаганлыгын аңлатыгыз. Балагыздан бер көн эчендә үрнәк апа яки абый ясарга тырышмагыз. Әле кичә генә үзе бәләкәч булып исәпләнгән бала кинәт кенә абый яки апага әверелә алмый. Олысын күбрәк кочакларга, иркәләргә кирәк булачак. Аның бик яхшы абый, апа булуын үзенә сиздереп торыгыз. Хәзер үк уйнарга чыга алмыйбыз. Энең йоклый яки сеңлеңне генә киндерим дә аннан синең белән уйнармын кебек гыйбарәләрдән качыгыз. Иң яхшысы булай әйтү. Уйнарга өйләдән соң чыгарбыз. Синең белән 3 минуттан уйныйм. Бәләкәшкә карап кайвакыт олысының да нәни балага әвереләсе килә. Ул да үзен шешәдән ашатуларын, имезлек каптыруларын, юрганга төреп куюларын сорый. Теләгенә каршы килмәгез. Бу узакка бармый, бик тиз туячак ул. Кечкенәсе йоклаганда яки имгән вакытта олысына китап укыгыз, әкият сөйләгез. Ул игътибардан читтә калырга тиеш түгел. Олысын үпкәләтмим дип кечкенәсен иркәләүдән дә куркырга кирәкми. Ярату, иркәләүләр табигый булырга тиеш. Балагызга аның ниләр кичерүен аңлавыгызны әйтегез. Энеңә гел игътибар күрсәтүемне күрү сиңа бик авырдыр инде дигез. Бала үзен аңлауларын тойса, элеккечә ярсып, үзенә игътибар таләп итүдән туктар. Балаларны үзара чагыштырмагыз. Синең чәчләрең шундый иде, ә кечкенәнеке мондый дигән сүзне ул үзен тәнкыйтьләү дип кабул итәргә мөмкин. Кичерешләрегезне бала аңларлык итеп әйтегез. Мин бик арыйм, шуңа күрә гел сарланам. Кечкенә баланы карау күп көч таләп итә шул. Бәләкәшкә алып килгән бүләкләрне олысына ачып карарга рөхсәт итегез. Кунакларга әйтеп куегыз. Олысы күз алдында кечкенәсенә карап артык сокланмасыннар. Балаларның үзара көнләшүенә каршы иң яхшы чара ата-ананың яратуы. Балаларыгызны тигез яратырга тырышыгыз.
yıldız min koyaş eniyim kuşağında Küpme nur hem жылылыk var eniyim kuşağında Eniyimnin kuşağı izgilikler uşağı Balam deyip nazlap seyip yarat sin tağın Eniyimnin kuşağı izgilikler uşağı Balam deyip nazlap seyip yarat sin tağın Бәлі қойғы қасіретні юғалта біләні Изге yoqты тіләкләрні күніге мың тапқыр тілі Әниемнің құшағы, изгіліклер ушағы Болам дейіп назлап сүйіп, ярат сен тағын Әниемнің құшағы, изгіліклер ушағы Болам дейіп назлап сүйіп, ярат сен тағын Kuşağında appa güller üskenler Korkun bilgiler şeşlerine kuşkenler Eniyemden kuşağı izgilikler uşağı Balam deyip nazlap seyip yarat sin tağım Eniyemden kuşağı izgilikler uşağı Balam deyip nazlap seyip yarat sin tağım Balam deyip nazlap seyip yarat sin tağım Balam deyip nazlap seyip yarat sin tağım Күпме құрбанға бардың сен. Сен нешік ярлыландың, қаурыларыңа салып қойған тұты қыш болып қалдың. Енді ашау йықыларың еш қайшан тола болмас. Болаңа шыбын тиседе аш өтмәс, көз емылмас. Енді қашар тынышлығың, енді ғымыр бойы сен бар жерде бала елауын ишетіп абынырсың. Сен мәңгіге әсир түштің. Хәтта теге дөньяда чыгалмассың куллыгыңнан шылбыр шыңлар кулларда. Азатлыктан үзең теләп баш тарттың сен шатланып. Ирек кышы кунмас бүтән талларына бакчаңны. Нәрсә калды? Ике кулга бер малай алсу гына барын алды. Һәм алачак ул ялгызлыгыңны да. Сиңа бер нәрсә дә калмас. Хәтта гынах ишедә тузан бөртегедә кунмас бала тапкан кешегә. Ямсызлык, сансызлыклар да йөрерләр синнән ерак. Кулыңда бала балкыгач нинди матурлык кирәк. Тәмам белдең. Йолкындың син. Аның сайын байыдың, каурыларын алыштырган туты кош сыман булдың. Çiçeklerge dingelep maturum dip Enkey mini koşup olasın Çıkan sayın yırak yollarıma Dağaların kılıp olasın Minim için utılar yutasın sin Şadlık daryaları kişesin Dimesin dip durmuş salkınları Жылы жилер булып исәсең Минем өчен утылар ютасың син Шатлык дарьялары кичәсең Тимәсен дип тормыш салкыннары Жылы жилер булып
Яшьләрен биреп яшә җирдә, кояш булып балкып күгемдә. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Най, на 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 най, на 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 най, най, на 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 на. Гомер юлың бер uzun булсын, кабул булсын изге теләгем. Бала кошың кайтып кунар өчен, бу синеңке яшел тирәгем. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Бала кошың кайтып кунар өчен, бу синеңке яшел тирәгем. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Оҗмах исен сагыну» исемле музыкаль әдәби тапшыру тыңладыгыз. Нурия Измайлова шигырьләре кулланылды һәм Сөембикә журналыннан Рәмилә Нутфуллина мәкаләсе алынды. Ә инде музыкаль яктан Илназ Минвәлиев башкаруындагы «Кызларым, кызкайларым» җыры, Ләйсән Гыймаева башкаруындагы «Бәхетле бул кызым», Рафаил Латыйпов башкаруындагы «Ике кызым, ике күбәләк», Рания Билалова һәм Регина башкаруындагы «Әнинең кочагында» һәм Гөлназ Асаева башкаруындагы «Әнкәй яшел тирәгем» исемле җырлар бизәде.